Рифә Рахман, Тылым. Икенче кисәк. Бала чактан күңеленә узган хыял Аниядә 8нче сыйныфта укыганда да бетмәде. 9нчыга күрше югары авылга җәяү йөреп укырга кирәк иде. Иң яхшысы хәзер үк Казанга китим дә фельдшерлыкка укыйм. Аннан институтка да керүе җиңел булыр дип, ул июль башларында документларын шунда тапшырып кайтты. Мәктәпне 5кә генә бетергән иде, имтиханнар биреп торасы да булмады. Шул көнне үк керде дигән печатле кәгазь тотып, әле тагын чакыру килер, монысы булай гына, мәктәп өчен генә дигән вәгъдәләр алып, авылга кайтып төште. Ани артыннан йөргән малайлар арасында күңеленә ятмаган югары авыл егете дә бар иде. Буйга тәбәнәк, сүзгә шыма бу егет барысыннан да ябышкаграк булып чыкты. Кичләрен клубта бер алдына, бер артына төште. Тузлы суда дуслары күп идеме? Әллә бары бер Аниянең аңа карамасын белделәрме? Авылның иң шибәр кызы артыннан йөри дип, күрше авыл егетенә бәйләнүче табылмады. Ания авылдан чыгып китсә, һичберсен ошатмаган егет кисәкләренең чынлыкта үзе белән мәктәптә укып йөргән бала чагаларның да, әле яңа гына хәрби хезмәттән кайтканнарның да барысыннан кытылачак иде. Һәм кытылды да шикелле. Бәрәңге алулар тәмамланып, Казанга кайткач, Анияләр төркеменә яхшы эшләгәнсез дип 1-2 көн ял бирделәр. Вакытны әрәм итәсе килмәде. Төнгә каршы поездга утырып, ул Тозлы суга юл тотты. Менә кузгалам дип торган поездның вагонына кичкәләгеп, бердән-бер буш калган урынга килеп тукталса, каршысында Габидулла утырып тормасынмы? 10нчы сыйныфны бу елда тәмамлаган егет Казан авыл хуҗалыгы институтына укырга кергән икән. Исемнәренә кадәр яратмыйм, үзе кебек иске борынгы, дип уйлады кыз. Узын исемле булгач, узын буйлы гына булсачы. Аниянең булай бер дә кешедән, бигрәк тә иптәшләреннән көлә торган гадәте юк. Әмма дә артыннан кайсыдыр озатып кайтса, аны шунда ук алмаштырып куйгандай булалар. Кызда мыскыллыйсы килү, үртәшү теләге уяна. Ничә еллар дус булып йөргән берәр малай матур сүзләр сөйләштерә, яратам, шатам ди башласа, кыз шунда ук бу бәхетсезне дошманнар исемлегенә теркәп куя. Егетләрнең читтән гашыклыгына ирәя үзе. Әмма башкалар кебек 14-15 яшьтән үк бар сайларга ашыкмый. Үртим дисәң сәбәп кирәк тә түгел. Табыйм дисәң табыла. Я әйт, бу Габидулладан нинди яманлык күргән инде ул? Узган ел туган көненә җибәргән бүләген кич клубта үзенә китереп тоттырды. Тансыга чакырырга каршысына килеп баскан иде. Икенче берәү белән биин дип, кинәттән торды да китеп барды. Кайышлы уенында да кайышны Габидуллага шәпләп төшерергә тырышты. Җәза сайларга кирәк булганда, ул эшли алмастайны сорады. Сарык тавышлары чыгарып кына җырлый алуын белгәнгә, егет бер уенда атылдымы, әйдә аны җырлатабыз, ул яхшы җырлый, җырласын дип кычкырырга тотына иде. Габидулла Ани артыннан чапкан башкалар кебек үк буларга түзде дәшмәде. Чөнки ул үлеп гашык иде. Бүген дә кызның үз каршысына килеп туктавына, җитмәсә авыр сумкаларын поездның иске киштәләренә урнаштыруын үтенүенә ул бик нык сөенде. Инде училищеда укып йөргән Ания акылга утыргандыр, үзе белән кешечә сөйләшеп кенә кайтыр дип өметләнде. Шуннан да кеше арасында сер бирмәде кыз. Егетнең әңгәмәләренә катнашып, яңгыратып көлеп, юл буе шаярып шатланып кайтты. Радиодан тиздән Кукмарага якынлашканны хәбәр иттеләр. Кондуктор ханым да билеты шунда алганнарны бер кат барлап, һәрберсенең исләренә төшереп чыкты. Син Кукмарага кайтмыйсыңмы ни? Дип сорады кызның киемнәренә үрелгәнен күргән егет. Алар авылына автобус Ныкрат алан аша йөри иде. Әйе шул, соң бит инде, апаларымда кунам, ә син? Минем районда фатир төшәрлек кешем юк. Ныкрат аланы вокзалында утырып чыгармын да, беренче автобус белән авылга кайтып китәрмен дип уйлаган идем. Алай икән, ярый хуш. Юк инде кызый, хушлашмый тор. Мин төнге бердә Кукмарада үзеңне генә төшереп калдыраммы?
Жетмәсә апаларга барам дисең. Вокзалда калсаң да күпме йортсыз җирсез эш кеше белән төн уздырачаксың. Урам буйлап ялгызыңны ничә чакрым төшермим инде. Кем миңа тисен? Шушының кадәр сумкам барында, күтәреп алам да тындырам, яныма гына килсеннәр, дип батырайды Ания. Синнән булыр. Тик барыбер ялгызыңны төшермим булгач төшермим. Апаңнарга кадәр озата барам дип сүзендә торды Габидулла да. Габидулланың озатырга алынуы бердән ачарга булмады. Урамда бик суык, төннәр салкынайткан, Аниянең өстендә бик юка иде. Габидулланың муенына үзенең җылы шарфын урады, җитмәсә сумкалары да авыр. Авылда эшләп үскән Габидуллада көч күп икән. Ихтә әйтми. Аниянең йөген эләктереп алды да, үзенеке белән бергә тотып, тиз-тиз атлап та китте. Күкмараның үзәк урамы озын да соң, төшә-төшә сөйләргә сүз дә җитмәс кебек тоелган иде, табылды үзе. Беләсеңме, мин сиңа ни өчен гашыйк булдым? Дип сорады Габидулла кыздан. Белмисең шул. Толымнарың өчен. Апам толымнарыны акчаган алар. Укырга кергәч, беренче аенда ук кистереп кайтты. Толымын үзенә тоттырып җибәргәннәр. Менә нинди прическалы булдым дип, шат тавыш белән игә килеп кергән иде. Соңыннан кич клубка җыенганда моңсуланды. Шешен алай тарап карады, булай, җаен тапмады, шатмады. Аннан трюма алдында торган толымнарын кулына алды да үкереп елап җибәрде. Синеке кебек үк матур иде апамның толымнары. Синекедәй бөдрәләнеп торган шигә чәчләре. Ул яңадан озын толым үстермәде. Укырга кирдем дип кистермә, яме Ания. Үкенергә калмасын. Апа килеп утыргач, чәч кисүче кыз да, әллә тимибезме генәме соң? Бигрәк калын толымнар бит дип сыкланган булган. Ания чәчен кистерергә уйламый да иде. Теләсә дә, әтисе барыбер рөхсәт итмәячәк аңа. Алар авылында чәче кыска кызлар бер-ике генә. Абыйсы да гел әйтә тора, йөрсәң, озын толымлы кыз белән йөр икән ул. Чәч кисү уйы көтмәгәндән итмәгәндә Аниянең башына керде дә утырды. Габидулла үзе дә, гыйбрәтле сүзләре дә онытылды. Иртәгә үк парикмахерга барам, әтиләргә генә шалтыратып әйтәм дә, үзем әтидән шүрләсәм, җизнәмнән шалтыраттырырмын әле дип уйлап кыз ашыгыбрак атлый башлады.